26 март көнне Яршаллы шәһәре Ак мәчет мәдрәсәсендә республика күләм балалар арасында Коръән уку бәйгесе булып узды. Анда барлыгы 16 яшькә кадәрле 166 малайлар һәм кызлар катнашты. Шунысы игътибарга лаеклы, әлеге чараның популярлыгы елдан-ел арта. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Bu Kur'an belgesi bizden 19 şapkır uzdarla hem de o Respublika kulem dip yazılsa da Respublika kulemine tugulman da başkasından da killeler, Utmurtiyadan, Kirf ülkesinden de killeler elinde. Hem de indi bu bizden Kur'an belgesi medresede okumuş balalar için dip uyuşturulatıp. Hem de bu balalarını dinge tortu maksatından hem de Kur'an Kerim Allah Subhanahu Teala'nın bizge kişilikке bergen en zor nimeti bulgan Kur'an Kerim'ni anlatу, kişilerge taratu, öğretu maksatından çıkıp başkarıla. Hem de olu indi onun balanın yaşına karab 4 türkümge bölüne. Her türkümde indi kızlar ayrım, malaylar ayrım sulayıp. Hem türkümün üzerinde cingişire bilgen, birinci şurun bilgeninde. Indi Allah Teala kabullardan kılsın. Milletimizin kileşekte İslam dininde bulun nasip kılsın. Hem indi biner şuşu şoralar, olar milletimizin dinge koytuğuna yerdem iter deyip oyluyuz. Hem maksatımız da şu. İslam dinini halka eriştiru, Allah Teala'nın rahmetine erişuşun bilen özümüz. Hem indi barımız da cennetli bulun. Allah Subhanahu Teala barımızga da sağlık, selametlik, iman baylığı versin. Hem indi barışak orunların yerlerde bulun nasip kılsın. Selamun aleyküm. Бәйгедә катнашу өчен республикабыз район авылларыннан һәм хәтта күрше төбәкләрдән дә килгәннәр. Biz özümüz Яңачма районунан, Тугылыт авылынан булабыз. Özümüзнең укыткан шәкертләребезне алып килдек. Шушы Коръән уку бәйгесенә. Һәм инде минем үземнең беренче тапкыр гына килүем, һәм инде монда килүем белән бик шатмын, бик күркәм, һәм инде мондагы күргәннәр белән, мондагы очрашулар белән бу хатирәләр бик озакка искә калыр дип ышанып калам иншалла. Үзебезнең минем укыткан шәкертләрем 2, үзебезнең районнан 10 кеше булды. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Үзегез белән таныштырып китсәгез иде. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Түбән Камадан килдек. Абдулкарим Муратов балалар белән инде бәйгегә катнашырга дип, алхамдулилlah, җыеп балаларны алып килдек. Инде катнашырга исәп. Барлыгы ничә бала алып килдегез? Төгәл генә үзем әйтә алмыйм, чөнки бик күп балалар әти-әниләр белән киләләр. Якынча әйткәндә, кызлар, егетләрне санаганда бер 20-25 ләп бар инде. Нинди уңышларга ирешкәннәрегез бар? Яисә инде сез монда беренче ел гына катнашасызмы әле? Бу әлеге бәйгедә без инде беренче ел гына түгел, якынча безнең менә егетләребез, балаларыбыз, кызларыбыз, алар бер 4-5 ел катнашучылар бар, кайберләре күбрәк тә, кайберләре хәр үсеп җитеп инде катнашмыйлар бәйгедә. Инде шактый гына урын алучылар булгаладылар. Ел саен инде призлы урыннарны алалар, беренче, икенче, өченче урыннарны. Аллаһка шөкер, бу елда инде Аллаһ бирсә, Аллаһ Тәгалә насыйп итсә, җиңүләр белән кайтырга исәбен иншалла. Балаларга Коръәнне белү нәрсә бирә? Балага Коръән белү, әлбәттә, ул кичкенәдән үк аны өйрәтү, аның бик күп файдалары. Ул инде беренче чиратта Раббыбыз каршында гыйбадат булса, икенче чиратта ул инде баланың хәтерен яхшыртуда бик яхшы чара. Бүтән яктан да ул теге дини гыйлем ягыннан гына түгел, дөньяви гыйлем укыганда да баланың хәтере яхшы булып, ул яхшырак үзләштерә. Шулай ук инде Коръәнне өйрәнгән бала, Аллаһ бирсә, ул инде әгәр дә теге ятлап кына калмаса, Коръән әхлагы белән, Коръәндәге кагыйдәләр белән тәрбияләнсә, ул әти-әнисенә тугры булган, Аллаһ Тәгаләне сөйгән, хәерле эшләр кылучы бала булып үсәчәк иншааллаһ, Аллаһ Тәгалә насыйбы белән. Инде бүтән яктан да файда. Бер нинди кимчелеге дә юк. Файдасы инде аның теге шик-шиксез дип әйтәбез. Әлхәмдүлилләһ, Аллаһның рәхмәте булсын. Менә күп еллар оештырып киләләр. Шушы Ак мәчеттә эшләүче хәзрәтләребезгә, инде Шаллы шәһәре администрациясенә һәм шулай ук мөхтәсибәтләргә Аллаһның рәхмәте булсын. Шушы изге эшне оештырганнары өчен Аллаһ Тәгалә изге ниятләр биреп, кылган гамәлләрен кабул итсен. Кыямәт көнендә әҗр-савапларын күрергә насыйп итсен. Бик яхшы, бик күркәм
Балалар да канәгать кайталар. Аллаһка шөкер, теләп теге шатланып киләләр. Теге ни булуны ишеткәч, бәйге булуны ишеткәч, ишетү белән без дә барабыз дип атлыгып торалар. Әлбәттә, бөтенесен алып килеп тә бетереп булмый инде. Бераз гына алдарак булучыларны алып киләбез. Ләкин без канәгать, әлхәмдүлиллаһ. Аллаһ Тәгалә разый булсын. Коръәнне белү әлбәттә ул бөтен яктан да карасаң да ул файдага гына бара. Ягъни шәригать хөкемнәрендә өйрәнү һәм шәригатьне аңлау, аның белән яшәү, ягъни ислам ул ягъни берәр мәчетнең кагыйдәсе тәртибе генә түгел, ислам ул яшәү рәвеше, аның белән яшәргә кирәк, аның белән гамәл кылырга һәм шин ихластан Аллаһ Тәгаләгә ышану, шундый нәрсәләрне ягъни аңларга булыша инде. Бәйгедә катнашкан балаларга үзегезнең нинди киңәшләрегезне бирер идегез? Киңәшләр әлбәттә ул бирү бик җиңел. Ул һәр кешенең үзеннән тора инде. Әгәр дә ихласлык булса, тырышлык булса, әлбәттә бөек нәтиҗәләргә иншалла ирешерләр. Мин беренче мәртәбә әле шәкерт буларак монда килгән идем. Ул бер шул 2003 ел булды микән. Балаларны китердек. Үзебез катнашмадык, ләкин дә балаларыбыз катнашып алды. Хәзерге вакытта үзгәреше гомумән әйткәндә бик яхшы. Менә фойе яклары киңәйтелеп җибәрелде. Ул әлбәттә халыкка инде уңай бик тә. Икенче яктан оештыру яклары инде алдан мәгълүмат чараларыннан әйтеп торалар. Анагым Камил белән килдем. Нәрсә әйтим? Үзем дә шушында укып йөрим. Укытучым Галия ханым миңа бик тә ошый инде. Күптәннән киләсе булган монда укырга. Та нәрсә әйтәсем килә. Туры юлда, дөрес юлда яшәргә оныкларыма да насыйп булсын, балаларыма да. Элхамдулиллахи раббил галамин ар-рахманир рахим малик яумиддин. Ияка набуду ва ияка настагин. Иhdиnas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Коръән уку бәйгесе төрле милләт вәкилләрен берләштерә. Әлеге зур мәртәбәле шара Коръән аятларын укудан башланып китте. Сәламләү сүзләре белән Йорчаллы шәһәре имам мөхтәсибе Әлфәс хәзрәт Гайфулла, Ак мәчет мәдрәсәсе ректоры Рөстәм хәзрәт Шәйх Вали, Йорчаллы шәһәре хакимиятенең җәмәгатьчелек белән элемтә бүлеге мөдире Галиуллин Рөстәм Рафиq улы, Казан шәһәреннән килгән Ислам көллияте мугаллиме Илнур хәзрәт Хәйруллин чыгышлар ясадылар. Бәйге аерым малайлар һәм кызлар өчен 4 яшь төркемендә алып барылды. Бу 7 яшькә кадәр, икенчесе 7 яшьтән 10 яшькә кадәр, өченчесе 10 яшьтән 13 яшькә кадәр һәм 13 яшьтән 16 яшькә кадәрге төркемнәр. والضحى والليل إذا سجى
وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى بسم الله الرحمن الرحيم ألم نشرح لك صدرك وضعك وزرك الذي أنقض ظهرك ووضح لك ذكرك فإن مسكي يسرا فإذا صب أنصب وإلى ربك فارغب أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون الرحمن الرحيم ومثل الذين ينفقون أموالهم ابتغاء مرضات الله وتثبيتا من أنفسهم كمثل جنة من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعلمون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم عما يتساءلون عن النبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون كلا سيعلمون ثم كلا سيعلمون ألم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا وخلقناكم أزواجا Хөкемдарлыкны Ак мәчет мәдрәсәсе мугаллимнәреннән һәм шәһәребез мәчетләре имамнарыннан торган жюри составы алып барды. Баллар куелганда балаларның Коръәнне яттан, мәкам белән, кагыйдәгә туры китереп укулары гына түгел, бәлки аларның үз-үзләрен тотышлары, тышкы кыяфәтләренә дә игътибар бирелде. Мондый чараларның иң көтеп алынган мизгеле мугаен җиңүчеләрне билгеләү һәм бүләкләү булып торадыр. Бәйгедә җиңүчеләргә һәм катнашкан һәрбер балага истәлекле бүләкләр тапшырылды.